Руфия Мунировна Джаббарованың юбилейлы бәйрәмендә бергә эшләп килүче хезмәттәш дуслары да читтә калмаганнар. Мәвлегил Хусаиновна, Суфия Джиганшевна, Галия Гаязовна, Найла Наримановна, Римма Камилевна, Равиля Мавиевна, Гөлсем Рахимжановна, Адиля Әнвәровна, Сания Муратовна ихлас килеш сезне 2-5 юбилейлы туган көнегез белән котлап матур теләкләрен юлларга ашыгалар. Кешекче һөнәре зур осталык, түземлек, көч таләп итә торган эш. Бу эштә очраклы кешеләр калмый, бигрәк тә хастаханәдә. Чөнки авыруларны тәмле ашлар белән кызыктыру үзе бер сәнгать. Кайсы һөнәрнең иң кирәкле һәм иң борынгы булуы турында бәхәснең бер кайчан да туктаганы юк бугай. Тамагың тук булганда бик күп эшчәнлек төрләре турында гап корырга мөмкин. Ә менә эшеңдә җбүрләр улаша башлауга ук әлеге мәсьәләгә җавап үзеннән-үзе табыла кебек. Чөнки яшәргә дәрман бирерлек һөнәрдән дә кирәклерәк һәм борынгырак эшнең булуы мөмкин түгеллеген аңлыйсың. Безнең хезмәттәшебез олы йөрәкле, киң күңелле, җаваплы, намуслы, гадел һәм гади кешеләрнең берсе. Безнең белән бергә озак еллар хезмәт итеп, ул барыбызның да ихтирамын казанды. Хезмәттәшләренә карата бик игътибарлы, ихтирамлы булып, кирәк чакта ярдәм кулы сузып яши. Шәхси тормышына килгәндә, ул тормыш иптәше Камил Исхакович белән 2 кыз бала үстерделәр. Кызлары бүген инде тормышта. Руфияны бәхетле әби итеп оныкларда туды. Руфиябез бик туры сүзле, зирәк, туры юл күрсәтер юлдаш, акыллы киңәш бирүче сердәш. Тырыш, намуслы хезмәтең өчен олы рәхмәт әйтәбез. Тормыш иптәшең белән тигезлектә, бер-берегезгә кирәк һәм терәк булып, балаларыгызның игелеген күреп, исәнлектә, саулыкта яшәргә насыйп булсын. Сезгә алдагы көннәрегездә дә рух ныклыгы, иминлек телибез. Туачак таңнарыгыз һәр вакыт аяз булсын. Зәңгәр күкләр күңелегезне яктыртып торсын. Һәр көнегез бәхет, шатлык, куанычларга бай булсын. Кутлап сезне бәйрәмегез белән, без телибез шатлык, сөенеш. Урап үтсен сине һәр вакыт сагыш уты, борчу, көенеш. Куанычлар гына алып килсен 55 яшең, олы бәйрәмең. Сиңа бүген бүләк итәбез без барлык яхшылыклар бәйләмен. Котлы булсын туган көннәрең, кояш кебек балкый йөзләрең. Кайгы хәсрәт күрми, шатлык белән үтсен синең гомер көзләрең. Озын булсын синең гомерең, тыныч булсын һәр чак күңелең. Бәхет чишмәләре мул аксын, зур шатлыклар белән таң атсын. Хөрмәтле Руфия Мунировна, юбилеегыз котлы булсын. Алдагы музыкаль бүләкне дә кабул итеп алыгыз. Бәхетләрең тулып ташкан зур хыяллар кырасың. Кадерләрен гомеренең, елларның алтын чагы. Матур тормыш куанычлар, теләп калабыз тагын. Кадерләрен гомеренең, елларның алтын чагы. Матур тормыш куанычлар, теләп калабыз тагын. Дусларың килгән кызларга бөтен дөнья нур чәчәк, ак чәчәкләргә